أشهد أن لا إله إلا الله. Мында бергелеп эшләргә кирәк. Дин ягыннан да, үзебезнең бар яклап та, мәгариф ягыннан да, культура ягыннан да бергә тотынып эшләсәң, ул алмалыктан җиңеп буладыр. Менә безнең бик күп программалар бар. Трезвое село, спортивная семья, спортивное село, культурное наследие. Вот барысында без барысында шуларны бергә эшләсәк, килеп чыгар. Менә сез әле безнең 2-3 авылда гына булдыгыз. Авылда күрәсез. Яшьләр менә Уразай авылында булдыгыз. Яшьләр укый, спорт залы шунда төшеп, көрәшкә өйрәнәләр бит инде. Менә тәрбия шуннан башлана инде. Бергәләп шулай тотып эшләгәндә буладыр дип. Мәчетләргә үзебезнең имамнар куйган вакытта, үзебезнең яшьләр белән эшләгәндә, яшьләр белән әйтәм бит, менә сөйләшеп бергәләп эшләгәндә, ул алама юлга басмас өчен, алама теге секталарга әләп китмәс өчен, тәрбия өчен алып барырга кирәк. Мин үзебезнең имамнарга гөл әйтәм, менә авылда, алар бит инде авылда халыкны күбрәк белә. Аларны гөл дәшәләр бит инде. Алар һәрвакыт халык арасындалар. Халык арасында шунда теге әйбәт сүзне әйтеп, дөрес юлларны әйтеп сөйләсәләр, уже бер без әйткән сүзнең уже бер плюс. Шуңа ана шулай бергә ярдәм итеп эшләгәндә барсы да яхшы булыр димен. Дөресен әйткәндә, булай институтта, мәктәптә түгел, именно институтта укыйга ишеттек Батырша турында. Уже ана кайткач, уже эшли башлагач, үзебезнең музейбез булгач, biz аны уже бик яхшы беләбез. Шуңа без әле шул анда үзебезнең балаларыбыз экскурсияга, музейга киләләр, анда танышалар. Шуңа хәзер районыбызда, республикабызда уже белмәгән кеше юктыр инде Батырша турында. Шуңа без аны бик горурланабыз, что Батырша үзебезнең якташыбыз икәнгә.